Рахматуллахи баракатух. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах. Ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Хәдисләр укуыбызны дәвам итәбез һәм бүген безнең темабыз азан һәм намаз. 617 хәдис ган ибн ган ибн Умара марфуган. Абдуллах ибн Умар пәйгамбәребездән хәбәр итә, Хараҗа Расулуллахи иля Кубаи юсалли фихи. Бер вакыт Аллаһның илчесе Кубага таба чыгып китә, саллаллаһу алейхи ва саллям, һәм шунда намаз укый. Фәҗаәткул ансар фәсәлләму алейхи ва хуа юсалли. Һәм шул вакыт ансар, ансарлардан булган кешеләр киләләр һәм пәйгамбәребезгә ул намаз укыган вакытта сәлам бирәләр. Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлам ул намаз укыганда сәлам бирәләр. Кала факульту лил Билал кайфа раайта Расулаллахи саллаллаһу алейхи ва сәлам ярудду алейхи. Шунда шунда әйтә, мин Билалдән сорадым ди, пәйгамбәребез Син күрдеңме, пәйгамбәребез аларга ничек итеп җавап бирде намазда, алар аңа сәлам биргәндә? Э, хина кану юсаллимуна алейки ва хуа юсалли, кала якулу хаказа, ва басата каффаху, ва басата Джагфар ибн Аун каффаху. Һәм шунда Биләл кулын ачып, һәм Җәгъфар ибн Гауф шулай кулын ачып күрсәтәләр. Ва җәгалә батнаху асфал, ягъни кулның өстен, артын өскә куя. Ва җәгалә захраху иля әй, киресенчә. Ва җәгалә ва җәгалә батнаху асфал, ягъни кулның эчен аска таба куя һәм кулның тышын өскә таба куя. Ягъни әгәр кеше шулай намаз укый икән, ягъни намаз укый икән, аның бит инде кулы болай да параллельно тора тәненә. Шуңа күрә намаз укыганда сәлам бирәр икән, менә шулай итеп җавап бирә. Менә шулай итеп кулын күтәрә. Ягъни Аллаһу алям пәйгамбәребез кулын якынча шулай итеп күтәреп җавап бирә инде. Тәфсир хәдистә килгәнчә шулай итеп күтәреп сәлам бирә. Шуңа күрә берәрбез намаз укый икән, намазда аңа сәлам бирсәләр, сәлам алейкум дип, ничек җавап бирә? Кулын шулай итеп күтәреп, кулы белән инде сәламгә җавап бирә. Әйе, Аллаһу алям.